Жаңалықтар вақты өз ішін башлап жіберді. Студияда Алсу Нұриева, исәнмісіз? Большая трагедия. Мы соболезнуем. Минзеледе авиахалакет 6 кіші халак болды. Именно в этот период у нас, соответственно, снижается иммунная система, иммунитет. Ясатмаған болсағыз, бүгін гриппқа һәм ковидқа қарсы вакцинация үшін ең яхшы вақыт. Бик шартлар бүгін жиын. Кишушат ауылында от чабышылары узды. Бүгін Татарстанда мәтем күні. Бұл хақта қарарны республика президенті Рүстем Миңнеханов имзалады. Әлігі оңайдан дәулет флаглары төшірілді, көңіл ойшы шаралары һәм телетапшырулар тоқтатылды. Шул есептен біздің каналда да. Кеше 10 октябрь күні Минзеле районында авиахалакет болды. Ұшып кетуге өкдейерлік Л-400 жеңіл моторлы самолет жерге түші. Бортта 22 кіші болған. Олар арасында спортшылар да, тәжірибелі парашютчылар белән тандемда бірінші мәртәбе секірерге жиынған кішілерде болған. Оларның 16-сы халек була, 6-сы житти тән жарақатлар ала. 10 октябрь иртәсендә төшкән җиңел моторлы Л-400 машинасына беренче булып җирле халык ярдәмгә килә. Алар ашыгыч ярдәм чакырталар. Авыртудан һәм куркудан кычкырган кешеләрне самолеттан чыгарырга тырышалар. Исән булганнарны тәрәзәләрне ватып чыгардык дип сөйли шаһитлар. Бу хәлнең беренче рәсми версиясын фаҗига урынына ашыгыч рәвештә килгән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов җиткерә. 9:05, вот по той информации, которую я получил, самолет слетел на высоте 70 метров. Пилоты доложили, что один левый двигатель отказал и попросили вынужденную посадку. Пилотлар торак пунктлардан ераграк китәргә тырыша. Солга борылып самолет утыртырга уйлыйлар, әмма биеклек мөмкинлек бирми. Самолет канаты газель машинасына тиеп китә һәм әйләнә. Татарстан Республикасы президенты матбугат хезмәте мәгълүматлары буенча самолетта 9 татарстанлы булган. Алар барысы да халек. Бортта башка төбәкләрдән килгән парашютчылар да була. Татарстан хакимияте республика халек булучыларның мәетләрен илтүдә һәм күмүдә матди ярдәм күрсәтәчәк дип вәгъдә бирде. Мы, республике, окажем все, что можем для этих семей. Еще раз хочу принести самые-самые глубокие извинения, соболезнования близким родным. Большая трагедия. Мы соболезнуем. Халек булган һәм зыян күргән гаиләләргә Минзәләнең гади кешеләре дә ярдәм тәкъдим итә. Күпләр бу вакыйганы үзләренең шәхси кайгысы итеп кабул итә. Шул ук көнне Минзәләдә аэроклуб янында стихияле мемориал барлыкка килә. Җирле халык аңа авиакатастрофада халек булганнар истәлегенә чәчәкләр китерә. Бүгеннән Татарстанда таҗлы вируска каршы көрәш катгыйланды. Вакцинасы яки ковид белән авырып терелүгә 6 ай узмаганлыкны раслый торган белешмәләре булмаганнарга күп кенә җәмәгать урыннарына керү тыела. Алар нигезендә кинотеатрлар, цирклар, концерт заллары, тамаша залларын 50%-ка гына тутыра алачак. 500-дән дә күбрәк кеше кертү тыела. Тамаша залын 70%-ка тутыру барлык хезмәткәрләр шулай ук чараны оештыруда катнашучы башка кешеләр коронавирустан прививка ясаткан очракта һәм QR кодлары булганнарга гына рөхсәт ителәчәк. Моннан тыш кунакханәләр хостел номерлары фондын 50%-ка гына тутырып эшли ала. Әгәр барлык хезмәткәрләр дә ковидка каршы прививка ясаткан икән, номерларны тулысынча тутырырга була. Коронавируска каршы вакцина ясатмаган яки соңгы 6 айда ковид белән авырмаган 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләр өчен мәҗбүри изоляция режимы кертелә. QR-кодсыз хәзер шикләнгән урыннарга гына эләгергә мөмкин. Россия кулланучы хукукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтнең Татарстан буенча идарәсенең матбугат секретаре Миләүшә Җәмәлиева сүзләренчә, прививка ясатканлыкка белешмәләре булмаганнар, сәүдә үзәгендә булмаган теләсә нинди азык-төлек кибете, кеше мәйданлы башка товар кибетләре, банк, даруханә, почта, җәмәгать транспорты, китапханә, мунча, кер юдырту урыны, чәч тарашханәгә барырга хокуклы. Әмма һәркайда эпидемиягә каршы режимны сакларга кирәк. Бүгеннән Татарстан гражданнары 2 категориягә бүленде: QR-кодлы һәм QR-кодсыз. Үзен кайсы якка кушырга икәнен һәркем үзе хәл итә. Ковидка каршы вакцина яклы булучылар үзләре караган поликлиникага, фельдшерлык-акушерлык пункты яки махсус нокталарга мөрәҗәгать итә ала. Тулырак Алсу Әмирова сюжетында. Хәзерге көндә таҗлы вируска каршы Россиядә 4 төрле вакцина бар. Булар Спутник V, Спутник Light, Ипивак Корона һәм Ковивак. Пациент вакцинация нукталарына килгәндә үзе белән паспорт һәм мәҗбүри иминiyat полисы снилсын алырга тиеш. Вакцина ясату турындагы мәгълүмат бердәм дәүләт хезмәтләре сайтына кертелә. QR-кодны да икенче вакцина ясалгач шуннан алып була.
Әлмәттә вакцинацияның үзе хастаханәдә, медико-санитария частендә, 3-нче поликлиникада һәм Панорама сәүдә үзәгендәге махсус урында ясатып була. Существует и запись, да, на вакцинацию. Также Бездә вакцинациягә алдан язылып һәм шулай ук тере чират буенча да ясатып була. Вакытында килә алмаучы кешеләр дә була, бер кешендә борып җибәрмибез. Бездә вакцина профилактика кабинеты бар. 505-нче кабинетта иммунизация алдыннан карау узалар һәм 506-нчы кабинетта вакцина ясыйлар. на профилактике у нас ведется осмотр в 505 кабинете, проходит осмотр перед иммунизацией и в 506 кабинете вакцинируются. COVID-19 вакцинасыннан тыш һәркем үзе теркәлгән хастаханәдә гриппка каршы һәм кызамык, гепатит, дифтерия кебек авырулардан планлы прививкаларды ясатырга мөмкин. Сезонное заболевание, да, грипп ОРВИ. Грипп ОРВИ ул сезонлы салкын тию, шул вакытта салкын тию башлана. Иммунитет какшый. Пациентларның саклары өчен иртә көздә без гриппка каршы вакцинация уздыра башлыйбыз. Период времени, поэтому, чтобы себя обезопасить, соответственно, ранней осенью мы начинаем уже вакцинацию против гриппа. 3-нче поликлиникада гриппка каршы вакцинация 3 сентябрьдән башланып киткән. Прививка ясаткан кеше авырса да чирне тиз үткәреп җибәрәчәк, катлауланулар булмаячак дип белгәч. Алсамирова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакытлы Челмәт телекомпаниясе. Бүгіннен Татарстанда айрым категория граждандар үшін коронавирус инфекциясына мәжбүри вакцинация иғлан етілді. Татар информ агентлігі хабар иткенше мәжбүри вакцинация 60 яштан үлкенірәклер, медицина, білім беру һәм социаль учреждениялар, транспорт һәм энергетика өлкәсе, сәнәгать һәм төзелеш предприятиеләре, авыл хуҗалыгы оешмалары хезмәткәрләре, хокук саклау органнары вәкилләре, дәүләт һәм муниципаль хезмәткәрләр өчен тиешле. Бу таләп шулай ук чәчтәр ашхана, мунча, спорт учреждениялары, көнкүреш хезмәтләре, сәүдә һәм җәмәгать туклану нукталары, почта, кәрәзле элемтә салоннары, торак коммуналь хуҗалык оешмалары, кино, музей, концерт, күргәзмә заллары, китапхана, ял үзәкләре, балалар лагерьлары, туризм өлкәсе, масса күләм мәгълүмат чаралары, дарухана, ветеринария клиниклары, кунакханәләр, автосервисларда эшләүчеләргә кагыла. Югары һәм махсус урта уку йортларында читтә практика узучы студентларда мәҗбүри рәвештә прививка кадатырга тиеш була. 6 декабрьгә кадәр оешма җитәкчеләре хезмәткәрләренең вакцинаның икенче компонентын кадатуын кайгыртырга тиеш. Вакцинацияның беренче этабын узмаган хезмәткәрләр 9 ноябрьдән эштән читләштерергә тиеш. 7 декабрьдән вакцинацияның икенче компонентын алмаучылар эштән азат ителә, дип аңлатылды Роспотребнадзор идарәсендә. Бу карар вакцинацияга каршылыгы булу турында рәсми документка ия кешеләргә кагылмый. Коллективта хезмәткәрләрнең 80%-тан да ким булмаган өлеше прививкалы булырга тиеш. Бу соңгы ярты елда ковид белән авыручыларны да исәпкә алып. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгы 60 яшьтән өлкәннәргә өйдә вакцинация уздыру чарасын күрәчәк. Алия Байрамалова, Лина Хасаншина, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 2022 елда эшсезлек буенча пособие артачак. Аның максималь күләме 12792 сум тәшкил итәчәк. Хәзерге вакытта ул 12130 сум. Мәшгульлек үзәгендә теркәлгәннән соң беренче 3 айда гражданин элеккеге хезмәт хакының 75%-ын ала. Ә калган 3 айда хезмәт хакының 60%-ын, ләкин 5000 сумнан да артмаган акча алачак. Шушы көннәрдә Әлмәт мәшгульлек үзәгендә пенсия яшенә җитмәгән һәм пенсионерлар өчен эш ярминкәсе булып узды. Пешекче, кухня эшчесе, тегүче, урам себерүче, машина йөртүче машинист, слесарь, электромонтер, нормировщик, инженер. Бу ярминкәдә әнә шундый һәм башка 352 вакансия тәкъдим иттеләр. Барлыгы 12 оешма вәкиле катнашты. Пригласили на ярмарку вакансий, сказали, что тут будет... Эш ярминкәсенә чакырдылар. Пенсия алдындагы кешеләр дә кирәк. Без савыт-саба юучы эзлибез. Мондый эш аларга туры килә. Мы как раз ищем сотрудников предпенсионного возраста. Для них эта работа как раз-таки и подходит. Мы в городе Альметьевске решили поучаствовать впервые на ярмарке вакансий. Без бу ярминкәдә беренче мәртәбә катнашырга булдык. Безгә тегүче кирәк. Шуңа бу хезмәткәрне монда эзләргә булдык. Вот. Хотели бы лично увидеться с нашими будущими сотрудниками. Ярминкәдә эш табучылар да булды. Килүчеләр арасында хәрәкәттә бәрәкәт теориясенә нигезләнүчеләр дә бар иде. Кемдер идея тасы килмәгәнгә эш эзли, кемгәдер өстәмә эш яшәр өчен кирәк. Нам нужны методичками. 9 лучше подойдите. 9. Да, к 9 мы работаем с 8, в субботу, воскресенье выходной, и с 9 до 14 часов работаем. Приходите, работа общественная, интересная. Эш эзләүчеләр мәшгульлек үзәгенә дүшәмбедән алып җомгага кадәр иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр мөрәҗәгать итә алалар. Шулай ук бу хезмәтне дистанцион рәвештә Работа России сайты аша да башкарып була.
Алсамирова, Милена Валеева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 9 октябрда бүтін республика бойынша урманны саклык бүтін Россия акциясы узды. Онда волонтерлар катнашты. Республика районнарында 300 гектардан артык майданда 1,2 миллион үсенте утыртылды. Әлмәтлеләр дә акцияга кушылды. Кто с ведрами? Подходим, нагружаем. Ялларын саф һавада үткәрергә һәм файдалы эшкә кушылырга дип оешма, экология департаменты вәкилләре, урманчылар, волонтерлар, җәмгыятьчеләр һәм битараф булмаган гаиләләр җыелды. Хасановлар гаиләсе шундыйлардан. И по рассылке сообщений мы узнали, что вот сегодня будет рассадка. Сообщение рассылкасы аша без бүген үсентеләр утыртылачагын белдек. Геопозиция җибәрделәр, без ярдәмгә килдек. Бу безнең икенче акция. Беренчесе яз көне иде. Ул вакытта кызыбыз да безнең белә булды. Әмма бүген ул мәктәптә. Это вторая, когда вот мы все вместе как бы здесь вот участвуем в этой акции. 4 яшьлек Әмиргә аның беренче акциясе бик ошаган. Шуңа күрә ул киләсе тапкырын түземсезлек белән көтә. Весной, когда привозили, после этого просматривали даже фото, видеоматериалы, вспоминаем, и когда еще поедем. Язгы акциядан соң фото һәм видео материалларын еш карадык. Ул гел кайчан тагын барабыз инде дип сорады. Без балаларга хәзер зур урман кисү эшләре бара һәм аны тулыландырырга кирәк дип сөйлибез. Нәрсә яхшы, нәрсә начар икәнен өйрәтәбез. Польза, это все доводится и в садике, и сами доводим. Волонтерлар 4 гектар җирдә 10 меңнән артык нарат үсентеләре утыртты. Алар барысы да Соба питомнигында үстерелгән. Сеянцы, они привезены из Собов, они там. Бу үсентеләр Собадан кайтарылган. Анда махсус ябык тамыр системасын утырту материалларын үстерү өчен комплекс бар. Мы оттуда привезли. Яхшы эшкә һава торышы да туры килде. Көн җылы һәм кояшлы иде. Акциядә катнашучыларның бары тик уңай эмоциялары гына калды. Иң беренче әйтәсем килә, Илдар Фаниловичка бик зур рәхмәт. Департамент экологии зур эш оештырган өчен бик зур рәхмәт. Билгеләп үтик, урманны саклык акциясе экология милли проекты кысаларында бөтен ил буенча инде 3нче ел уздырыла. Алия Байрамалова, Вероника Рябова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда кыргый хайваннарга берилүү ишраклары ешайды. Агымдагы елның 9 айында Татарстанда кыргый хайваннарны пышый, кыркежеләрен, кабан дуңгызларын бердирүүнүн 109 ишрагы теркелген. Машиналарның көпчекләре астында җәнлекләр үзләре генә түгел, автотранспорт пассажирлары да үлә дип хәбәр итә Татарстан Республикасы биоресурслар буенча дәүләт комитеты матбугат хезмәте. Иң күп инцидентлар Алабуга, Питрәч, Әлмәт һәм Чистай районнарында теркелгән. Татарстан Республикасының биоресурслар буенча дәүләт комитеты автомобиль йөртүчеләргә тиз йөрешле режимны үтәргә, аеруча сак һәм игътибарлы булырга, кыргый хайваннарның миграциясе мөмкин булган урыннар турында мәгълүмат бирә торган билгеләрне калдырмаска һәм тәүлекнең якты вакытында йөрергә тырышырга куша. Татарстанда кыйммәтле мехлы хайваннарның кайбер төрләренә ау сезоны башланды. Бу хакта Татарстан Республикасы биоресурслар буенча дәүләт комитетында искә төшерделәр. Шулай итеп, республика халкы Кондуз һәм Андатырга киләсе елның 28 февральна кадәр, әкыр кәҗәләренә 10 гыйнварга кадәр аулый ала. 15 сентябрьдән төлкегә, бүрегә, курсакка ау сезоны ачылды. 15 октябрьдән кыр куяннарына ау сезоны башлана. Спорт темасына. Кишишат авылының Татнефть ипподромында йөгереш һәм чабыш сезонын яптылар. Татарстан, Марий-Эл, Башкортостан, Оренбургтан килгән катнашучыларны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Көзге кояшлы көндә Татнефть кубогын кем алган һәм нинди махсус приз уйнатылганы Лина Хәсәншин дә күреп кайтты. Татнефть компаниясы регионыбызда от спортын үстерүгә зур өлеш кертә. Нефтчеләр ярдәме белән һәр даим төрле масштабтагы спорт чаралары уза. Татнефть компаниясының от спорты үсеше программасы яңа мөмкинлекләр ача. Бик шартлар бүген җыелды. 2 миллионда 200 мең общий призовой фонд безнең. Шуның өчен призовой фонд ул нык ничек дип әйтим, способствует bütün at белән шөгырьләнгән кешеләр киләләр, тырышалар. Ярышлар 12 төрдә узды. Аларга атлар да, җайдаклар да ныклап әзерләнгән. Геннадий Большаков бәләкәйдән арт спорты белән мавыга. Бүген ул гамәлдәге халыкара класслы мастер җайдак Кишүчат ат спорт мәктәбе директоры. Аның сүзләренчә, чемпион Татарстандагы бердән-бер 12 яшендә дә яхшы нәтиҗә күрсәтүче ат. Ул Мәскәүдә зур бөтен Россия дерби призында җиңгән булган. Все правильно сказали, нужно сработать в тандеме, но, конечно, зависит от лошади, то есть от
От белән бергә эшләргә кирәк. Атның сәләте, чыгышы мөһим. Калганы тренердан ничек әзерләвеннән тора. Конечно, от тренера, как он ее подготовит, в каком содержании будет. Башка еллардан айырмалы буларак чабышларда махсус приз да уйнатылачак. Ул да булса Татарстанда 2 миллиард тонна кара алтын чыгаруга 40 ел тулуы уңаеннан булдырылган бүләк. Әлеге призның иясе Илнур Вафин булды. Ул ат спорты белән 4нче ел шөгыльләнә. 3 ел инде чабышларда катнаша. Первый год я скакал, попробовал, у меня получилось, и вот дальше. Беренче елны чаптым, барып чыкты, алга таба нәтиҗә яхшырды гына. А так, все здорово, все прекрасно. Иң зур призларның берсе Татнефть компаниясе кубогы. Финалда катнашу өчен 3 сайлап алу туры узды. Нәтиҗәдә беренче урында янәдән Геннадий Большаков, икенче урын Максим Кондаковта, өченче ат спортында 5 ел булган Игорь Мефодиевта. Подряд выигрывает на Казанском ипподроме чемпионат молодежи. Яшь җайдак икенче ел рәттән Казан ипподромында 25 яшькәчә яшьләр чемпионатында җиңә. Россия яшьләр чемпионатында Мәскәү үзәк ипподромында 17 октябрьдә чыгыш ясаячак. На центральный московский ипподром, который стоит 17 октября. Приехали из Екатеринбурга работать. Екатеринбургтан Татнефтька Большаковка эшләргә килдем. Аның турында күп ишеткән идем. Танылган җайдакка күптән киләсем килә идем. Хәзер бергә эшлибез. Күпкә өйрәндем. Рәхмәт. Очень давно хотел попасть к нему. Вот попал, не жалею. Много чему научился. Спасибо им большое. Чабыш һәм йөгереш сезоны ябылуында барлыгы 11 кубок уйнатылды. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Алия Бәйрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.